Эт картайса, койрыгы белән уйный. Кеше картайса, үткән гомерен уйлый. Менә шулай бик акыллы сүзләр сөйли торган булган бабайлар. Гел яшьлекне искә төшерәсез, картаясыз ахры, малайлар. Картаясыз ахры, кызлар сез дә, моңсурак сөйләрсезегез, үткәннәрне искә алган чакта. Дымлана бит хәтта күзегез. Безнең яшьлек янар яшьлек иде. Җир җимертеп эшен эшләдек. Кайгыртучан ул һәм кызлар булды. Вакытында телне тешләдек. Гаилә курдык, улы, кызы үсте, туган белән тату яшәдек. Әдәп, тәртип, кыйблабыз булды. Игелекләр генә эшләдек. Бары бергә, югы уртак иде. Туган кебек якын күршеләр, ни икәнен хәтта белмәдек тә, ишек капка бикләү ишеләр. Юк, картаймык әле, җитешербез, яшәү ямьле, дөнья түгәрәк. Телефонда булса, булсын шунда, кич утырыйк бүген, бергәләп.